Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Адәм баласы көне буена күпме генә эшләр, күпме генә гамәлләр кылмый. Ләкин аннан да күбрәге аның уйлаган уйлары. Кеше мәсәлән үзеннән үзе генә калган вакытта да күпме уйлар килеп китә аның башына. Хәтта мәсәлән берәр сүз ишетеп алса кешедән, яки берәрсен күреп алса, аның башында шундук фикерләрдән тизелгән җеп барлыкка килә. Менә мөхтәрәм кардәшләр, кешенең уйлавы, фикерләү сәләте бу иң зур бер мөгъҗиза булып санала дип әйтсәң дә була. Хәтта аның шушы уйлау, фикерләү сәләтен галимнәр дә ача алмыйлар. Чыннан да кеше күп уйлый, күп фикерләй. Әмма бар фикерләү дигән төшенчә. Ягъни әйтик, мәсәлән, ниндидер мәсьәлә турында, ниндидер бер фәнни мәсьәлә турында, я булмаса бер мисал турында уйлау дигән, фикерләү дигән нәрсә бар. Ә бар уйлау дигән сүз фаразлау дигән мәгънәдә. Кешенең фикерләве ул зыянлы әйбер түгел. Кеше уйларга тиеш. Кеше фикерләргә тиеш. Ул акыл белән бәйле. Аллаһ Тәгалә дә шуңа күрә әйтә, аны яқилун, ягъни фикерлиләр, аңлыйлар ди. Әмма бар тагын гарәп теленнән алсак, зан, уйлау, фаразлау дигән нәрсә. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, кешегә карап, бу кеше нинди икән, кая бара икән, бу кеше булай иткән яхшысы, мондай яхшысы, ягъни фаразлыйсың хәзер син. Әле бер нәрсә дә белмисең, ә үзең инде уйлап чыгара башлыйсың аның турында төрле фикерләр, төрле уйлар. Менә шушы мөхтәрәм кардәшләр, уйларыбыз безнең үзебезгә бик нык тәэсир итә икән. Аллаһ Тәгалә катсый хадистә булай ди: "Минем кулым минем турында ничек уйласа, мин аңа карата шулай булам" ди. Ягъни мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә кеше мәсәлән уйлый икән, Аллаһ Тәгалә гафу итмәс мине. Аллаһ Тәгалә бик каты, газаплаучы, бик кырыс, сынаучы, безгә җәзалар, безгә ниндидер сынаулар биреп кенә тора дип уйлап йөрсә, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин шундый ди. Һәм чыннан да алай уйлап йөргән кешенең дә тормышы авыр бара. Әгәр дә нигезенә, төбенә төшеп карасак, аның тормышының проблемалары, мәшәкатьләре аның уйларына бәйле. Аллаһ Тәгалә турында уйларына. Кемдер бәлки аны Аллаһ Тәгалә дип әйтмидер. Мәсәлән, тормышны авыр, эшем юк, акча юк, бөтен нәрсәгә акча кирәк, балаларын тәрбияләргә кирәк, иртә белән монда барырга кирәк, кич белән барырга кирәк, машинага бензин салырга кирәк. Ягъни гел шушы проблеманы, мәшәкатьләрне уйлап йөри. Бер караганда ул проблема да түгел. Гади кеше өчен ул көндәлек әйбер. Иртә белән тора, чәй куеп җибәрә, ашый, эчә, аннан соң эшкә чыгып китә, эшләп кайта, керә, ризыкларын алып кайткан. Аның өчен бу көндәлек тормыш. Ул аны кабул итә, үзенең тормышының бер өлеше итеп, җиңел әйбер итеп. Ә инде теге кеше аны Аллаһ Тәгаләдән биргән авырлык сынау ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шушы уйлар безнең тормышыбызны күп очракта авырайтмый микән? Ягъни бу синең фаразларың, уйларың бер туктаусыз бер-берсенә бәйләнеп, бер мәшәкать артыннан бер мәшәкать чыгарып тора. Менә шуңа күрә дә безнең динебездә хуснузан дигән әйбер бар. Яхшы уйлар, матур уйлар. Начар әйберне күрсәң дә, яхшылык турында уйлау дигән нәрсә бар. Шулай Гомар радиллаһу анху инде чиреп беткән кәҗә бәтиенең мәете яныннан, үләксәсе яныннан китеп барганда, карагыз әле, монда нәрсә, нинди яхшы әйбер бар дигәч, сахабалар әйтә, бу ди кәҗә бәтие ди. Моныха ашап та булмый ди, бу сасып ята ди. Монда бер нинди яхшылык та юк дигәч, Гомар радиллаһу анху әйтә, аның тешләре аппак ди. Ягъни начар әйбер арасыннан да яхшыны табып, яхшы турында уйласаң, Аллаһ Тәгалә әйтә, минем турында нәрсә уйласагыз, мин шулай булырмын ди. Аллаһ Тәгалә рәхим, шәфкатьле, ярдәм итүче, тормышны җиңеләйтүче, мәшәкатьләрне хәл итүче дип уйласаң, шулай булачак. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә безгә матур, яхшы уйлар биреп, тормышыбызны да шуның белән яхшытса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.